Чираттагы котлау хаты матур кыз Давыдова Рианна Рафиковнага багышланачак. Урта Терешка авылында туып үскән гүзәл шәшкәгә бүген 16 яшь тула. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әтисе Рафик, әнисе Зөлфия, сеңелесе Зарина, Мартышевлар гаиләсе Рамил, Гүзәл һәм Самир котлыйлар. Рианабыз гаиләдә уртанчы балабыз булып туды. Ул төскә дә, эчке холкына да таң калдыра. Мәктәптә дә ул гел яхшы билгеләргә генә укып, кызыл аттестатка лаек булды. Хәзерге көндә фармацевт һөнәрен үзләштереп, бездән читтә укып яши. Рианабызның халыкка карата бик йомшак күңеле бар кешене дә җәлеп итә. Ул безгә, якыннарына бик игътибарлы. Кадерле без, котлыйбыз сине 16 яшь тулган көнең белән. Бар хыялларыңда тормышка ашсыннар. Сине алда да олы тормыш юлы көтә. Шунда сынатма балакайбыз. Бел, сиңа ярдәмгә килер өчен янәшәңдә без бар. 16 яшь. Бу гомернең бик күңелле мәле. Иң гүзәл бәйрәмең белән сине тәбриклегәле. Рианабыз, күзләреңдә иман нурлары уйный. Саф һәм керсез күңелең синең тормышны сөеп туймый. 16 яшь дәртле вакыт. Дөньяң әле түгәрәк, нәни генә борчуларны күтәргән чак бергәләп. Гаиләң тыныч, колагыңда яхшы сүзләр, дугалар, укыган сүрәләр сине һәр чак саклап торалар. Иң матур туган көнеңдә җәйләргә туры килде. Киләчәк гомерләрең дә бик матур булсын иде. Әниеңнең уң кулы син, тырыш, уңган һәм җитез. Эш килеп чыкса, безгә дә килеп җитәсең бик тиз. Укуларың сөенерлек, әйбәт булган билгеләр, түләүсез уку йортлары насыйп булды диделәр. Мөлаем син, фәрештәләр бәлалардан сакласын. Борчулар, хәвеф-хәтәрләр сине эзләп тапмасын. Өч бөртек кыз туганнар сез, бергә булыгыз. Уңышларга гына илтсен сезнең барыр юлыгыз. Үз тиңеңне эзләп табып язсын гаилә корырга, балалар белән гөрләшеп матур тыныч торырга. Әти-әниеңә, безгә һәр чак михрибанлы бул. Киләчәгең якты булсын. Безнең теләгебез шул. Кадерле Риана, 16 яшьлек туган көнегез белән котлап, без сезгә бары бәхетләр телибез һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Кояшка тең булсын синең гомер, җан күңел